Халык сынамышы буенча бүген шык никадәр күбрәк төшсә, иртәгәсе көн шул кадәр эссерәк булачак. Җылы көннәр теләп, атна яңалыклары белән мин Гөлназ Гайни, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп вакыйгалары. Перчатка кирәкми, маска кирәк. Бу атнадан җәмәгать урыннарына перчаткалар кимәскә мөмкин. Алабугага грипптан беренче партия вакцина кайтартылды. Ул кемнәргә биреләчәк? Шәһәрдә 10-нчы мөселман яшьләре форумы үз эшен тәмамлады. Алабуга мәктәпләрендә белем көне ничек узачак? Республика көненә ял биреләчәкме? Кышка кадәр перчаткаларыгызны салсагыз да була. Битлекне әлегә юк. Хәзер җәмәгать урыннарына перчаткалар кимәскә мөмкин. Бу атнада Татарстанда җәмәгать урыннарында мәҗбүри рәвештә перчатка кию гамәлдән чыгарылды. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмә вакытында әйтте. Шул ук вакытта элеккечә җәмәгать урыннарында битлек кияргә кирәк булачак. Татарстанда COVID-19 коронавирусы буенча чикләүләрне бетерүнең 3нче этапы башланды. Чараларның берсе хезмәт күрсәтү, транспорт һәм сәүдә өлкәләре объектларында булганда халык өчен перчаткалар киюне бетерү. Әмма бу әлеге объектларда эшләүче хезмәткәрләр өчен перчаткаларны мәҗбүри киюне юкка чыгармый. Бу чикләү саклана. Бу атнадан Татарстанда театр, кинотеатр, цирк, концерт заллары һәм аквапарклар эшли башлады. Алар яртылаш кына тулы булырга тиеш. Моннан тыш, хәзер ачык майданчыкларда да, биналарда да чаралар уздырырга мөмкин. Беренче чиракта 100 кеше катнаша, икенчесендә 50%-тан да артык кеше булырга тиеш түгел. Шулай ук 25% кына тамашачы җыеп, спорт чаралары да үткәрергә рөхсәт ителә. Ә биналарда үткәрелгән банкетларда кеше саны 50-дән артырга тиеш түгел. Дистанцион укыту форматы мәгариф системасының тотрыклылыгын гына күрсәтеп калмыйча, яңа уку елында аларны хәл итәргә туры киләчәк проблемаларын да ачты. Бу хакта Алабугада укытучыларның август конференциясендә Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов белдерде. Коронавирус темасы кунакларның барлык чыгышлары аша кызыл линия белән узды. Беренче чиратта пандемия чорында балаларның читтән торып укулары бердәм дәүләт нәтиҗәләренә йогынты ясаган. Профильле математика, химия, биология, информатика буенча күрсәткечләр кимегән. Исегезгә төшерәбез, республика укытучыларының август конференциясе Алабугада узган җомгада узды. Бу көнне бик күп гаризалар, фикерләр яңгырады. Республика президенты чыгарылыш сыйныф укучыларын эшкә урнаштыру мәсьәләсен контрольгә алырга чакырды. Рөстәм Миңнеханов барлык ресурслардан файдаланырга, шул исәптән яңа коронавирус инфекциясе таралу нәтиҗәләреннән зыян күргән яңадан укытуның федераль программалары буенча эшләргә кирәклеген билгеләп үтте. Алар ярдәмендә аерым алганда эшкә урнашуда кыенлыкларга юлыккан чыгарылыш сыйныф укучылары өстәмә кирәкле компетенцияләрне ала алачак. Искәртәм, соңгы тапкыр республиканың август киңәшмәсе Алабугада 2004 елда уздырылган иде. Минемчә, безнең август киңәшмәсе бик зур дәрәҗәдә үтте. Татарстанның башка районнарыннан, шәһәрләреннән килгән хезмәттәшләребез, укытучылар, мөгаллимнәр, алар үзләренә бу конференциядан яңа ачышлар, яңа фикерләр алганнардыр дип ышанып каласы килә һәм алар үзләренең районнарында, үзләренең мәктәпләрендә аны тормышка ашырырлар. Лилия Ягудина кирәк булса интервьюны татар телендә генә түгел, инглиз телендә дә бирә алам диде әле. Татар телендә сөйләшә белгән җитәкчеләр булганда эшләүе дә рәхәт шул. Әнә бит Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та республика районнары башлыкларына туган телне белүне камилләштерергә кушты. Без үзебезне көчле халык дип әйтсәк, туган телебезне югары дәрәҗәдә белергә тиеш. Шуңа күрә тел байлыгын арттыру юнәлешендә даими эшләргә кирәк, диде Әхмәтов. Шунысы да шатландыра, яңа полилингваль мәктәптә 2 юнәлеш буенча 3 телдә яки 2 телдә укырга мөмкин. Укырга керүчеләрнең 85% рус, татар һәм инглиз телендә белем алырга теләк белдергән. Калган 15% рус һәм инглиз телләрен сайлаган. Алабугага гриппка каршы вакциналарның беренче партиясе кайтартылды. Беренче 4000 прививка балалар шифаханәсенә биреләчәк. Вакцина 6 айдан алып 18 яшькә кадәр балаларга ясалачак. План буенча көз көне Алабуга халкының 60%-на вакцина ясау каралган. Чагыштыру өчен узган ел бу сан 51% тәшкил иткән иде. Узган ел Алабугада яшәүчеләрнең яртысыннан артыгы гриппка каршы вакцина алган булса, быел Алабуга халкының 60%-на прививка ясатырга туры киләчәк. Сезонлы гриппка каршы вакцинацияләү кампаниясе август ахырында башланып, октябрь ахырында тәмамланыр дип планлаштырыла. Ежегодно у нас в конце августа, начале сентября планируется. Прививкаларны ясау ел сайын август ахырында, сентябрь башында башлана. Быел 51 мең кеше вакцина алачак. Бу халыкның 60% дигән сүз. Шуларның 14 меңе балалар, калган 37 меңе өлкәннәр.
Алдагы еллардагы кебек үк киләсе көздә дә илдә А һәм Б гриппы вируслары килер дип көтелә, дип фаразлый белгечләр. Илебездә җитештерелгән гриппка каршы вакцинаның исеме Совигрипп. Вакцинацияны финанслау федераль бюджеттан бара. Прививканы беренче чиратта өлкәннәр, медиклар, балалар һәм хроник авырулар булган кешеләргә ясаячаклар. Вакцинация в этом году Вакцина ясату быел бигрәк тә мөһим, чөнки без әле коронавирусның үзен ничек тотачагын белмибез. Икенче дулкын булган чиракта һәм ул грипп эпидемиясе белән туры килсә, кеше организмына бик куркыныч булырга мөмкин. Бош санитар табиб Роза Салихова да лабугалларга гриппка каршы прививка ясарга киңәш итә. Аның сүзләренчә, бу вируска каршы иммунитет булдыру өчен кирәк. Когда мы проводим вакцинацию против гриппа, Грипп белән COVID-19 бергә туры килсә, үлем очраклары күбрәк булырга мөмкин. Шуңа күрә грипптан прививка ясату мөһим. Эшханәләр дә бу вакцина кампаниясенә бик җитди карасыннар иде. Гриппка каршы вакцинаның икенче партиясе Алабугага киләсе саатның уртасында кайтарылачак. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Яңа уку елы башланырга да 10 көн вакыт кала бирә. Мәгариф идарәсе гадәттән тыш хәлләр Роспотребнадзор хезмәте белгечләреннән торган комиссия бу көннәрдә мәктәпләрнең уку елына әзерлеген тикшерүгә кереште. Әлбәттә, беренче чиратта коронавирус инфекциясе шартларында уку елына әзерлекләре тикшерелә. Шулай ук объектларның сакланышын тәэмин итү, янгын куркынычсызлыгы, балаларның туклануы кебек мәсьәләләргә басым ясала. Тикшерү барышында беренче чиратта һаваны бактерицид нурландыргычларны, контактсыз термометрларның, юу һәм дезинфекцияләү сыйыклары запасының булуын игътибар үзәгенә алдылар. Кабинетлар айрым сыйныфларга беркетелгән булырга тиеш. Шулай ук башка таләпләрне дә үтәү сорала. Төп игътибар кышкы ягу сезонын әзерлеккә, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә бирелде. Әлеге объектларда җылылык бирү системалары, котеллар, җылылык саклау чаралары, бинага керү-чыгу юллары тикшерелде. Булган кимчелекләрне тиз арада бетерү буенча күрсәтмәләр бирелде. Менә Мәгариф идарәсе 1 сентябрьдә линейкаларның ничек узачагын төгәл генә әйтә алмый әле. Алар булуын булачак, тик төгәл расписаниеләре юк диделәр алар. Иң мөһиме, линейкалар урамда узырга тиеш, һәм анда укучылар саны күп булмаска тиеш. Россиядә беренче сыйныф укучыларының ата-аналарына өстәмә ял бирергә тәкъдим иттеләр. Өстәмә түләүле ял көнен баланы беренче дәрескә озату өчен эштән сорап китә алмаган ата-аналарга бирергә тәкъдим ителә. Прогрессив белем бирү институты башлыгы Анна Маркс вице-премьер Татьяна Голиковага беренче сыйныф укучыларының ата-аналарына 1 сентябрьдә өстәмә түләүле ял алу хокукы бирергә тәкъдим итте. Институт илнең 75 төбәгеннән 1600 ата-ана арасында сораштыру уздырган. Аның нигезендә катнашучыларның 56% баланы беренче дәрескә озатырга ниятли. Сораштыручыларның 83%-ны үз хисабына отгул яки отпуск алырга туры киләчәк. 1 сентябрьдә эш көнен билгеләнгән графиктан берничә сәгатькә соңрак башлау өчен эш бирүче белән тагын 25% ата-ана килешергә өметләнә. Ата-аналарның 37% аларны эштән җибәрмәячәкләр дип белдерә. Алдан әйтелгәннәргә бәйле рәвештә белем көнен бәйрәм итү традициясын саклап калу, шулай ук беренче тапкыр мәктәпкә баручы балаларның яңа уку мөхитенә тиз арада җайлашу максатыннан беренче сыйныфка баручы балаларның ата-аналары өчен өстәмә түләүле ял көне бирү турындагы норманы хезмәт законнарына кертү мөмкинлеген карауны сорыйбыз, диелә Анна Маркс мөрәҗәгатендә. Әтиәнигә балалары мәктәпкә укырга керү бик олы вакыйга шул. Бу көнне әтиәниләргә дә ял бирсәләр, сабыйга да җиңелрәк булыр иде. Белем көненә ял бирелерме, анысын вакыт күрсәтер. Ә менә республика көненә ял бирелмәячәк. Моны хөкүмәт бәйрәм көне 30 августна якшәмбегә туры килү белән аңлата. Шуңа бәйле рәвештә өстәмә ял булмаячак. Бу хакта Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Бүген Алабугада 10-нчы мөселман яшьләре форумы үз эшен тәмамлады. Пандемия аркасында быел форумның географиясе Татарстан районнары белән генә шикләнде. Катнашучылар саны 100 кеше тәшкил итте. Аларның барысына да 18 яшьтән алып 30 яшькәчә. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, һәр катнашучы ковид авырулары белән элемтәләрнең булмавы турында белешмә бирде. Форумда катнашучы мөселман кызлары һәм егетләре Алабугада бер атна яшәде. Аларга Татарстанның диния нәзарәте бик эчтәлекле программа әзерләгән иде. Бу форумның инде максаты яшь буынга дини гыйлемне өйрәтү, дөньяви гыйлемне өйрәтү. Анда безнең каралган 5 площадка, шул площадкада яшьләр бүленеп, шул направлениялар буенча, юнәлешләр буенча эшләячәкләр. Әдәп әхлак юнәлеше,
туризм юнәлеше, социальный интернет шелтәрләре буенча һәрбер площадкада бу юнәлешне алып баручы остаз, укытучы булачак, аңлатучы, өйрәтүче. Һәм инде менә шушы бер атна эчендә алар Алабугада шушы форум кысаларында без өметләнәбез, үзләренең шушы билгеле юнәлеш буенча гыйлемнәрен, осталыкларын арттырырлар дип Алла бирсә. Форум яшьләргә белемнәрен арттырырга гына түгел, берләшергә, танышырга, рухи яктан байырга һәм үз социаль проектларын тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Яшьләр форумында катнашучылар тарафыннан тәкъдим ителгән кайбер проектлар Татарстан мөфтие һәм район мөхтәсибәтләре тарафыннан уңышлы тормышка ашырылып килә. Иртәгә 23 августта елга күлләр өстендәге су тын икән, кыш тыныч, бурансыз булыр. Көн уртасында дулкыннар күренсә, кыш суык, буранлы килер. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Исән-имин булыгыз. МВД по Республике Татарстан предупреждает, как избежать мошенничества под предлогом блокировки банковской карты. Вам позвонил неизвестный и представился сотрудником банка, обратился к вам по имени-отчеству, знает, где живете, и сообщил, что с вашей карты происходит списание денежных средств или проведена сомнительная оплата за товар, который вы не покупали. Прервите разговор. Это мошенник. Обратитесь в контактный центр банка по телефону на оборотной стороне банковской карты и сообщите о произошедшем. Помните, ваши персональные данные могли попасть к преступникам, а сомнительные операции банк блокирует самостоятельно. Если же вы стали жертвой мошенничества, обращайтесь в полицию по телефонам 102 или 112. Гражданам, подавшим заявление на получение выплаты по уходу за нетрудоспособными пенсионерами, в случае трудоустройства на работу необходимо срочно обратиться в пенсионный фонд для прекращения выплаты.